Дүртенче чыгарылыш. Менә күрдегез монда. Әллә бу Куйбыш өлкәсе. Әйе, шуна каша менә Кинел дигән кая монда шунда күргән икән. Әйе, Кинел черкасы дигән. Шулай булдымы ул? Шулайдыр бәлки. Әллә юкмы? Ходай белсен. Шуны нәрсә әйтәсе килә? Менә килеп күрдегезме? Бездә җир киң анда. Далалар, 2 елга, хәзер менә кызганып карыйсың инде. 2 елга күрдегез, менә Иләк дигән аны. Иләк, мәсәлән, Уралга барып, Уралга керә инде. Аны инде мин Актүбә өлкәсендә булдым, анда газеталарда укыдым, хак булып сезде без булып чыкты безнең татар түгел инде. Авылдагы сөйләгән кешеләрнең сүзләре хак булып чыкты. Газетларны укыган идем, дөрес тә инде. Анда ди төрле нәрсәләр, предприятие, нәрсәме, химия, шуның белән пешератып, елганы пешератып, ул Иләкнең суы да инде әшәк инде. Ә менә Хабда дигән килгән, алар икәве дә шул Казакъстаннан килә. Тик менә бу Иләк ул мәсәлән Рәсәйгә кирип бераз уза, ә бу инде безнең авылны совхозны санамаса, инде Рәсәйдә акмый да дип әйтсә була инде ул. Хабда дигән. Аның инде шишмәләре бар, чиста шундый саф, чиста суы, шишмәләр бәреп тора анда. Менә шушында килеп урнаштылар алар, менә киң бигрәк, бик киң, менә шундый. Менә әйтәсем килә, ушы менә күрдегез, менә шушынан тотынсагыз, менә шушында хәтле, менә монда хәтле тик 30 чакрым менә Троицк дигән. Анда тагы бар әле күпме күрдегез, менә нинди киң җирлек. Безнең бер совхоз гына шул менә. Икенче бүлеге, ягъни отделение 30 чакрымнан. Күрдегезме менә ничек? Анда тагы Ивановка дигән менә бер нокта куйган идем анда. Ивановка дигән мәсәлән. Менә бу җирдә Чибинда дигән хутор бар иде. Алар менә шул якта янында менә алманнар, ягъни немеш. Татарда немец дип әйтәләр. Минемчә дөрес түгел, чөнки без циркау дип әйтмәйбез. Церковь дигәнне циркау дибез, ширкау дибез. Ә ник менә без немец дигәнне немец дип әйтәбез. Немеш дип әйтергә кирәк. Бездә шулай немеш дип әйтәләр. Шунда авыллар, хуторлары хатта булган аларның. Вот шунда килеп урнашканнар, игенче булдылар, тырыштылар. Мин инде 10 классны, 10 сыйныфны тамамлагач, хатта штурвальный булып эшләгәнем, бер крашин адәме эшләде. Инде минем авылдашлар, минем туганнар да крашинның тырышлыгын күрделәр инде, алар инде яманларга булмый. Шул тик инде алар исемнәре безне аптырыйлар. Әле башта килгәннәр, безнең телебез бит менә казак халкы белән бута битергән сүзләребез. Бездән көлмиләр алар, никсе шулай дөрес сөйләмис. Менә мәсәлән җәмәгать әйтәсе килә, менә Илек районында шушында менә Ажур дигән, Озерки дигән, ягъни менә шушында. Менә алар инде 1825 елнамы ушында урнашканнар татарлар. Алар саф татар телендә сөйләшә, чөнки 100% татар. Линауский дигән монда мәсәлән 60% татар. Алар да татарча саф телендә сөйләшә. Менә Новоилецк, ягъни Нәүләк дигән, анда да бер 25% татар. Ә бездә монда бер 15% бар микән? Алар инде казак, бераз урыс, шул казаклар белән күрешүдә торып, казакча бераз сөйләшеп, казак сүзләрен кабул итеп инде кулланып инде безнең телебез үзгәргән. Бу крашнлар килеп бездән көлмәделәр, никсез татарча дөрес сөйләмисез дип, ә безнең татарлар тырышадыр. Аларның теге сөйләгән сүзләре бик сәер тыйладыр. Безнең татарларга вот шул телебез яңарып китте. Аллага шөкер, менә шул крашнлар килеп, алар ничә ел дәврендә менә тырыш эшләделәр. Шулай алар хатта шул теге игенче булып, бераз дояркаларда булдымы, сөт савучы мәсәлән, шуннан инде төрле эштә инде йөрделәр инде алар. Төрле эшләрдә тракторчы шул ни әйтәсе килә, безнең шул телебезгә бераз таяныч булды. Чөнки телебез алай бетмәгән инде, шунда да үзгәреп барадыр.
нәрсә тагайтасы килә менә. Менә Төстүбә дигән ул мәсәлән Соль Илецк ул элек хатта 1896-97 елны хисапмы нәрсә әйтәләр инде перепись булган, шунда 10,000 халык яшәгән, шуның 23,5% дип әйтәләр инде татар булган, хатта татар исемләрен урамнары кайсылары алып барган. Менә сез барсагыз инде мәсәлән, анда Просвещенский дигән ул элек шул икән Ташурам дигән атаганнар дөрес булса, та кайсылары анда татар исемләре алып барганнар. Шундый шулай дип хәзердә әле теге кайтылар әйтәләр, миңа бер татар очрады, без аны хәзердә Ташурам дип йөртәбез, шул урамнарны ди. Мәктәп тә булган, аны хатта 1958 елны япканнар, бинасы да калды, анда мәчетләр, Таш мәчеттә булган, мондый мәчеттә, берничә мәчетләр, вакытында теге колонизация уздырабыз дип, хөкүмәт, ул вакытта патша, Мәскәүдәге, алар инде ярдәм кылганнар инде татарларга бераз, шартлар тудырганнар, соңыннан инде революциядан соң татарны инде теле дә әкрен-әкрен юкка чыга башлап, алар хатта менә шушында бөтен районда 10%-мы татар яши, әллә 6%-мы, шуны әйтәсе килә, бөтен өлкәдә дә менә ушы Оренбург өлкәсендә әллә 6, әллә 10%. 2 миллион халыктан шунысы 10%-мы, әллә 6%-мы шул хәзер инде татар. Шунда вакытында алар татар мәсәлән телен югалтып, әкрен-әкрен хәзер кызганычка каршы инде элек Ташкент дигән татар районы, шунда татарлар урнашкан. Инде хәзер таралып бөтен шәһәрдә алар күршеләр инде бүтән милләт кешеләре, шул сәбәпле алар инде телләрен онытып инде бераз татар да бетеп бара инде, анда Сабантуйлар да алай сыйгырак уза инде. Ну шунда да инде шуны карамастан татарлар инде әле искә алалар аларны, татар халкы бар икән дип сөйлиләр. Шуны нәрсә тагайтырга була инде. Урыс әйтә бит, дюжа умный мысля к нам приходит опосля ди. Инде сөйләргә сүз юк, соңдан инде камераны сүндергәч, видео тулгач, ул вакытта инде акыллы фикерләр ширатка басып, мине дә әйтәле, мин дә әйтәле дип торалар. Шулай инде акыллы кеше дә, акыллы фикер дә, алар алга чапмыйлар. Акылсызны теге жүләр диләрме, акылсыз алга чаба, акыллы ашыкмый. Шуңа күрә гафу итегез, акыллы фикерләр соңдан килеп чыкса. Кешегә ашаган инде алар фикерләрдә. Вот җәмәгать, менә монда нәрсә дип әйтеп киттем, Төстүбә, Соль Илецк дип, ягъни чөнки менә монда шарлык дигән мәсьәлә күрдегез, менә монда Сакмары дигән, менә хатта ул мин бу ел булганым, видео төшергәнем, шунда Татарский Сакмары дигән бар авыл, анда 1746 елны оешкан инде ул. Ул вакытта Елизавета патша әби булган. Елизавета 1746 елны оешкан. Күрдегезме, авыл татарлар шунда килеп урнашканнар. Менә алар башта шул теге Оренбург янында менә шунда бар Татарск Каргала, элек Сиитова Слобода дип атаганнар. Аны әле Елизавета шул указы белән аларны күчергәннәр шушы якларга. Шул документларда сакланып калган. Шул татарлар соңыннан Переволодский район, без әни менә туып үскән менә шунда Переволодский, шул якларда мәсәлән, Первомайский дигән, ушында менә Переволодский. Хәзер менә ул Переволодский, менә шунда менә Зубачи. Хатта мин Кипр утравында без Зубачидан җиткән, әйтәм, без әни дә бит туган җире Зубачи. Менә шунда Переволодский районга шуны шул җиренә күчергәннәр татарларны, нидән инде Татарск Каргала, шул авылдан шуна таралган татарлар. Җәмәгать, шун белән тамамлыйм. Тагы бәлки кызыксынсагыз карарсыз инде. Менә татарны юллары, элек Елизавета чорында күчкән татарлар, ата-бабаларыбыз безнең Татарстан җиреннән шушында җир нәрсә диләр, сөрелгәннәр алар.